Баршагызга да сәламнар җәмәгать. Без әле яңа гына Гүзәлиянең 3нче онлайн концертыннан соң монда калырга булдык һәм дә инде кайбер катнашучылар белән әз-мәз сөйләшеп алабыз. Нәрсәләр сөйләгәнен хәзер үзегез күрерсез. Татар эстрадасына ниләр җитми? Татар эстрадасына креативлык җитми. Ну, белмим, ниндидер яңа матур стиль кертергә кирәк менә безнең татар сәхнәсенә. Ул теге күлмәкләр барыбер бит инде элекке заман инде ул, бит заманалар үзгәрә. Шуңа күрә ничектер менә кием өстендә дә бик нык эшләргә кирәк, образлар өстендә эшләргә кирәк дип уйлыйм мин. Интернетына, татар ютубына нәрсәләр җитми? Менә барыбер төшереп карадык, мәсәлән, клипайны без бер августта төшердек, шундый клип, теге Европа стилендә, теге бигел биеп кенә ул ничектер безнең, белмим, безнең татар халкы ничек әйтергә авыр безнең андый менә, белмим нәрсәдән торадыр ул андый әйберме, белмим, бик авыр воспринимали. Ул безнең кабул итә алмыйлар, ниядер. Моның белмим нәрсәдә икәнне. Менталитет, безнең менталитет элек-электә килгән, ул һаман да бара, белмим. Без теге менә рус эстрадасыннан бер 20 елга барып артта калып барабыз. Менә. Сәлам, Артур. Сәлам. Карале, шундыйрак сорау, татар эстрадасына нәрсәләр җитми менә? Минемчә, җитми дип әйтеп булмый ул, бәлки эзләнүләр булырга тиештер һәр артистның үз эшендә. Стандарт инде җырлар да күп, үзенчә тапшырулар да күп, ничектер актуаль якка, яшьләр ягына дип әйтик инде заманчарак булырга тиеш ул, чөнки менә мин аралашам яшьләр белән дә, сорыйм, нинди җырчылар тыңлыйсыз яисә берәр нәрсә карыйсызмы дигәч, без гомумән карамыйбыз татарча контентны диләр. Мин шуңа шаккатам, ничек инде дигәч, кызык түгел бит диләр. Шуңа күрә ничектер менә ул кызык ягын табыргадыр, әйе, ул авыр, ул җиңел нәрсә түгел. Безнең татар тамашачысына ниндирәк контент җитми? Мин караган әйбер кызганычка каршы татар телендә түгел, чөнки заманча трендларга карасак инде чит илдә һәм Россиядә булганнарга, ул менә кешеләр үзен нәрсәдер сынап карый, ниндидер җайсыз ситуацияләргә кертә үзен. Кара юморда булырга тиештер ул. Һаман да әйткәнемчә, аны эзләргә кирәк, чөнки бөтен әйбер теге ниже плинтусы шаярган әйбер кызык сүз дигән сүз түгел әле ул. Миңа калса, бәлки аудитория да җитеп бетмидер безгә, чөнки без бит инде әллә ни күп санлы халык дип әйтә алмыйм, шуңа күрә бәлки хәзер YouTube'та утыручы кешеләргә булган контент килешә торгандыр. Татар эстрадасына нәрсәләр җитми? Минемчә, татар эстрадасына бөтен әйбер дә җитә, ул шәп, зәвыклы, заманча, шундый бөтен кеше кызыклы итеп җырлый, моңлы, ничектер инде бөтен әйбер матур, минемчә бөтен әйбер дә җитә. Перезапишем это, ладно? Сез хәзер үзегез күрерсез, нәрсәләр ул сөйли. Ул сөйли белә, иң мөһиме. Менә күбесе теге пандемия, нишәргә белмибез диләр, белмим, минем алай булмады ул. Шөгылем бар, вакытым никтер җитми һаман минем, барыбер эш табылып тора инде ул эшле кешегә. Шулай димә, ялкау булмаган кешегә. Юк, нәрсә эшләдем дигәннән, менә өйне ничектер тәртипкә китердем, кулым җитмәгән почмакларны, киштәләрне, ул анысы белән генә булмый бит әле. Күңелне дә бераз теге тәртипкә китергә, уйларны бераз тәртипкә китердем. Уйланырга вакыт җитәрлек булды. Ниндидер планнар курдым. Эш күп булды. Бу сезнең ничәнче концертыгыз? Туры эфирда бу 3нче концерт. Аңлашыла, тагын менә сез бит кавер конкурс игълан иткән идегез, әйме? Аларда кемнәр җиңүче булды? Без аны тагын бер тапкыр әйтәбез. Кемнәр җиңде һәм катнашучылар гомумән күп идеме? Катнашучылар бик күп булды. Күбесен мин теге интернет челтәренә куеп та өлгерәлмәгәнмендер. Соң аннары теге вакыт узгач та җибәрүчеләр күп булды. Талантлылар бик күп. Моңлы җырчылар бик күп. Ну бит инде бу кавер дигәннән җырны бит башка төрле эшкәртеп күрсәтергә кирәк. Шуңа күрә мин инде күбрәк акцент шуңа ясадым. Җиңүчеләрем дә беренче урынны алган коллектив ул Вия. Аларның ул үзләренә хас стилистикада, тик заманчарак инде. Аннары инде җырны мин Гөлия исемле җырчыга бирдем, чөнки аның миңа тембры, мин шундый низкий тембрларны, хатын-кыз тембрларын бик яратам, алар бик аз. Икенче урында безнең
талантлы Башкортстан егете, ул үзе җырлар да яза, үзе бик моңлы җырлый да, заманчарак Ильяс Кинягулов. Өченче урын безнең Игорь Дмитриевка бирдем мин. Татар интернетына, татар ютубына нәрсәләр җитми? Нинди жанрдагы тапшырулар, гомумән контент әлегә буш тора бит, әйме? Менә сез нәрсәләр үзегез тәкъдим итәрегез? Гомумән бәлкем сез нәрсәдер карыйсыздыр яратып. Бөтен СМИда әйтәләр, татар телен саклап калыйк, татар телен өйрәник, татар телендә сөйләшик. Әмма ләкин менә яшьләрне кызыксындырырлык ниндидер тапшырулар юк, бик аз алар. Менә шунарга миңа калса ниндидер менә акцент ясарга кирәк. Именно яшьләргә. Татар эстрадасына нәрсәләр җитми? Татар эстрадасына альтернатив коллективлар җитми. Альтернатив җырчылар җитми. Заманча, мин үземне алай дип әйтә алмыйм. Мин менә шушындый музыканы тыңлыйм, мин яратып тыңлыйм. Татар җыры бит инде ул төрле стильдә булырга тиеш. Ул бит инде баян гына түгел, ул моң гына түгел. Шуңа күрә менә ул да шуның белән дә яшьләрне кызыксындырып, татар сәнгатенә игътибар уятып була. Татар телен саклап калып була. Менә шушындый коллективлар бар алар, бик аз, аларга игътибар юк. Аларга күбрәк игътибар бирергә дип уйлыйм мин.